بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirli din kardeşlerim, kadirli milletteşlerim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ya rabbil alemin. Bugün bizim öteşek temamız sıfat. Менә кешеләрнең һәрбер кешенең үзенә генә хас булган сыйфатлары булган кебек, хәрефләрнең дә менә һәрбер хәрефкә үзенә генә хас булган сыйфатлары бар. Мәсәлән, кемдә булса 150 см озынлыгында, күзләре күңгөрт, чәчләре кара икән, менә шушы сыйфат була бит инде. Безнең характеристикабыз була. Менә хәрефләрнең дә һәрберсенең үзләренә генә хас булган менә шушындый сыйфатлары бар. Без инде алфавитны өткәндә һәрбер хәреф белән персонал рәвешендә танышканда әйтеп киткәнек. Менә бу хәреф безнең калын хәреф, менә бу безнең нечкә хәреф, һәм ул бер вакытта да үзенең калынлыгын югалтмаячак бу хәрефләр дип. Һәм нечкәләре дә нинди генә хәреф янына кирип басса да, калын хәреф янында торса да, ул нечкә хәреф кырыенда торса да, аңа ул бер вакытта да берничек тә сыйфатын үзгәртмәячәк. Калын хәреф һәр вакыт калын булып калачак, нечкә хәреф һәр вакыт нечкә булып калачак. Менә шушы сыйфатлары без инде калын нечкәлек сыйфатларын үткәнек. Һәм инде хәрефләрнең бик күп төрле сыйфатлары була. Менә чыгыш урыннары без әйттек, хәрефләрнең 17 урыннан чыга дип. Һәм без аларның иң мөһим 5 урынын гына сайлап үттек. Һәм менә монда да сыйфатларның саннары 17 җәмәгать. Без инде аларны да бөтенсен тәфсилләп, кабатлап тормыйбыз. Без алабыз үзебезгә бик мөһимләрен генә. Менә безгә тәҗвид кагыйдәләрен, тәҗвид фәнендәге булган кагыйдәләр ни өчен менә шулай барлыкка килә, ни өчен алар бер-берләре кырыена килгәндә менә шулай бер-берләренә йогынты ясыйлар, ясаганнарын аңлар өчен, һәм укыганда ник менә шулай итеп укыйбыз икән дип аңлар өчен безгә берничә төр сыйфатны гына белергә кирәк. Шуларның беренчесе мәчһүр һәм икенчесе нәкъ шуның киресе мәхмүс. Нинди сыйфат буласың ул мәчһүр? Мәчһүр без инде әйттек, һава алабыз да, без һаваны үзебезнең тавыш әгъзалары аша чыгарабыз. Менә шушы иң беренче һава килеп җитә торган тавыш әгъзасы безнең бугазыбызның төбендә урнашкан тавыш җепселләре. Менә шушы тавыш җепселләре киеренкә хәлгә килә икән. Авыз чыкканда тавыш җепселләре бик киеренкә хәлдә була икән. Менә шушындый хәрефләрнең сыйфатлары мәчһүр була. Менә ясап куябыз без тавыш җепселләрен ди, алар безнең киеренкә хәлдәләр. Менә шундый бик нечкә хәлдә. Һәм шушы әйберне, шушы тавыш җепселләрне этә чыга һавада, ул анда ниндидер вибрация була. Һәм без инде менә шушы мәчһүр сыйфатын хәтта аны үзебездә карый алабыз. Әгәр дә бугазыбызның менә шушы уртасыннан тотып карасак, без шушы мәчһүр сыйфатлы хәрефләрне әйткәндә без менә монда нинди дә булса вибрация сизсәк бер. Мәсәлән, Z хәрефе ул безнең мәчһүр. Русча әйтеп әйткәндә ул звонки. Татарча әйтеп әйткәндә ул шундый яңгырау хәреф. Менә мәчһүр хәрефе ул шушы яңгыраулы хәреф. Шушыны әйткәндә безнең тавыш җепселәре бик киеренкә хәлгә килде һәм без аны бугазыбызны тутырып караганда шушында вибрация сизәбез. Дигәндә. Мәчһүрнең нәкъ киресе мәхмүс була. Мәхмүс авазлар булганда безнең тавыш җепселләребез йомшарган хәлдә булачак. Без аны менә шулай итеп Biz аны менә схематично менә шулай итеп күз алдына китерәбез. Тавыш җепселләребез йомшарган хәлдә булачак һәм ул алардан җиңел генә чыгып китә. Һәм анда монда тотып караганда да без аны сизмибез. Мәсәлән, менә монда тотканда безнең бернинди дә вибрация сизелми. Һәм икенче сыйфатлар була шәдид һәм шуның нәкъ киресе рихун. Шәдид нинди сыйфатсың ул? Шәдид ул шундый сыйфат, аны сузып булмый. Һава алабыз да, ул һава безнең нинди дә булса тавыш үзебезнең сөйләм әгъзасына килеп җибетә дә, шул урында ул как будто нинди дә булса киртәгә очраган кебек. Мәсәлән, мин алдымда тынны әйттем ди. Һәм
иреннәремне ачып җибәргәннән соң б хәрефе бер генә мәртәбә чыгып китә. Әб. Менә бу безнең шәдид була. Рихун нәк шуның киресе. Без аны үпкәләребездә шуның кадәр күп итеп хава алабыз да, шуны менә хава биткәнче без ул хәрефне сузып тора алабыз. Мәсәлән, әш. Мәсәлән, әс. Безнең үпкәләребездә никадәр күп хава булса, шушы хава биткәнче без аны суза алабыз. Менә монсы инде бер генә мәртәбә әйтәләбез. Әб. Әд. Biz bit әйтәлмибез. Дип әйтеп тора алмыйбыз. Менә бер мәртәбә пробканы тартып чыгарганда бит пок итеп бер мәртәбә генә чыгып китә хава. Монда да бер мәртәбә генә хәреф чыгып китә и шул шәдид була. Һәм күп итеп хәрефне озак итеп суза алсак, ул безнең рихун була. Һәм менә нәк шушыларның уртасында урнашкан тагын бәйния дигән бар. Ул аларның уртасында урнашкан кебек дигәнне аңлата. Бәйния. Бәйния ул инде шәдид кебек бик бер генә мәртәбәдә чыкмый, һәм рихун кебек узын итеп аны сузмыйлар да. Аның менә илгеле бер вакыты бар кебек. Мәсәлән, мәсәлән, әл дип әйтмибез, әл дип әйтмибез. Әл дип әйтергә кирәк. Менә шушы инде, менә шушы авазлар безнең бәйния булалар. Менә бөтен хәрефләрдә керәчәкләр, яки алар мәхмус, мәшһүр булачаклар, яки алар менә шушы өчесенең берсенә керәчәкбез. Хәзер инде бөтен алфавитны да бүлеп чыгарсак без нинди группаларга кергәнен. Менә инде без гарәп алфавитындагы бөтен хәрефләрне дә группаларга бүлдек. Беренче группа безнең мәшһүр шәдид группасы. Монда менә керде беренче безнең хамза, қаф хәрефе, та хәрефе, җим хәрефе, бә хәрефе һәм дәл хәрефе. Менә бу хәрефләрне әйткәндә безнең тавыш җепселәребез бик киеренке хәлдә була. Менә шәдид, мәшһүр тавыш җепселәребез бик киеренке хәлдә була. Һәм менә бу хәрефләр үзләре бер генә мәртәбә әйтәбездә әққа дибездә чыгып китә. Әб, әд, әҗ, шушылай бер генә мәртәбә әйтә алабыз. Менә бу безнең иң көчле хәрефләр. Менә бу группага безнең җыелган иң көчле хәрефләребез. Икенче группа ул безнең мәхмус рихун группасы. Менә бу хәрефләрне әйткәндә безнең тавыш җепселәребез бик йомшарган хәлдә. Һәм біз бу хәрефләрне үпкәбездә никадәр хава булса, шуның кадәр суза алабыз. Мәсәлән, әс, әф, әс, әс, әш. Мәхмус һәм рихун сыйфатлары алар менә бу мәшһүр һәм шәдид сыйфатларына караганда бик слабыйлар. Бу көчсез сыйфатлар. Өченче группада безнең мәхмус шәдид сыйфатларына ия булган хәрефләр керде. Монда инде безнең кәф хәрефе һәм тә хәрефе. Әйткәндә безнең тавыш җепселәребез йомшарган хәлдә һәм без буларны бер генә мәртәбә әйтәләбез. Әк. Biz bit әк дип сузмыйбыз. Бер мәртәбә чыгып китә дә хәреф, менә шушы була инде шәдид. Һәм дүртенче группада мәшһүр рихун сыйфатына ия булган хәрефләр. Монда керә безнең зәл хәрефе, зәй хәрефе, за хәрефе, гайын, я һәм dad hərfləri. Bu hərflərini əkəndə bizning тавыш җепселәребез киеренке хәлдә. Чөнки монда мәчһүр. Һәм бу хәрфләрне біз озын итеп суза алабыз. Әз, әу, әй, Бұлар бөтенесе дә сузып әйтелә торган хәрфләр. Һәм безнең соңгы группабыз мәчһүр бәйния.
bu harfler bizning мәчһүр булгач, bizning тавыш җипселәребез киеренке хәлдә. Һәм бәйние булгач, бу инде biz моны бер мәртәбә генә әйтмибез, һәм бик узак итеп тә сузмыйбыз. Монда безнең керә әл, ән, әр, әм, әр. Менә ни өчен кирәксең безгә хәрефләрнең сыйфатларын белү? Менә без әйттек инде махричларны үткәндә, без әйттек бер үк урыннан чыгалар безнең берничә хәреф. Мәсәлән, зәй хәрефе, син хәрефе, сад хәрефләре бер урыннан чыгалар. Дәл, та һәм дәл хәрефләре бер урыннан чыгалар. Урыннары, ясалу урыннары махричлары бу хәрефләрнең бер. Тик алар менә өчесе 3 хәреф булып тора. Чөнки алар менә бер-бирләреннән сыйфатлары белән аерылып торалар. Менә шушы сыйфатларын белергә безгә кайсы хәреф нинди сыйфат икән белсәк, безгә инде аны дөрес итеп укырга һәм дөрес итеп кагыйдәләрне кулланырга җиңел булачак. Менә хәзер карап китик инде. Безнең кайсы группада иң көчле хәрефләр дидек. Biz әйттек, иң көчле хәрефләр мәчһүр, шәдид дидек. Ул хамза, әққа, әтта, әд, әб иң көчле хәрефләр менә монда җыелган. Һәм инде башка хәрефләр аларга караганда әйттек инде көчсезрәк. Кайсы хәрефнең көчле икәнен белергә кирәк һәм кайсы хәрефнең көчсез икәнен белергә кирәк. Аннары инде безнең менә шушы хәрефләрнең сыйфатларын дөрес итеп белеп, җиренә җиткереп, үз сыйфатын дөрес итеп бирү ул безнең укуыбызны матурайта. Ул безнең Коръәннең яңгыравын матурайта. Чөнки менә бит без әгәр дә укысак кириллица белән безнең үзебез өйрәнгән татар хәрефләр белән өйрәнгән дә укыганда безнең аның кадәр хәрефләребез юк. Менә шушындагы гарәп хәрефләренең сыйфатларын биреп бетерергә безнең авазларыбыз җитми. Шуның өчен без менә шушы хәрефләрнең авазларының әйтелешенә, сыйфатларына һәм чыгыш урыннарына бик зур игътибар итәргә тиешбез. Хәзер менә карап китик әле, кайсы хәреф безнең иң проблемалы хәреф? Әйе, безнең өчен иң проблемалы хәреф ул инде дат хәрефе. Кайда ул безнең урнашкан? Ул безнең урнашкан мәчһүр рейхунда. Һәм безнең өчен иң катлаулы хәреф дат хәрефе. Ул безнең менә бу семьялыкта. Безнең өчен проблемалы хәреф булып тора тагын нәрсә? Хамза хәрефе. Хамза хәрефе безнең менә бунда урнашкан. Һәм иң авыр хәреф, үзенең сыйфатлары буенча авыр хәреф урнашкан менә шушында та хәрефе. Әгәр дә сез бүгенге дәрестән менә шушы материалны аңлап төшенеп калсагыз, сез инде дәресне яхшы үзләшергән буласыз. Мин сезне үземнең киләсе дәресләремдә дә көтеп калам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.